Әлбәттә, миннән өлкәнрәк хәзрәтләр бар инде. Мин аларны тыңларга яратам. Мин үзем дини гаиләдә үсмәдем. Без шын совет гаиләсендә үстек. Мин Октябрьдә пионерда булдым. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһның тәкъдире ул безгә. Мин үзем дөресен әйткәндә беренче мәртәбә уразаны тоттым 95 елны. 95 елны тоттым мәдрәсәгә кергәч. Мин мәдрәсәгә кадәр бер көн ураза тотканым юк. Ул хәтерләм, мин февраль айлары микән ул. Әлбәттә, ул кыш уразасы белән җәй уразасы бер түгел. Шуңа күрә без инде кайгырдык, борчылдык. Мин ул вакытта 15 яшь, көне буе ашамыйча йөргән юк бит инде. Хәтта сәхәргә уяткач хәтерлим, без инде күп итеп ашыйбыз, инде кем күпме тутырала, чөнки көне буе хәр җиргә кирәк. Дөресен әйткәндә, төшке аш, обед вакыты үтте дә, сәхәрдә, ифтарда җитте. Анда сәгать 3-тә булгандыр инде ул, бәлки 4-нче яртыдадыр. Шуңа күрә ул вакытларда җиңел. Ләкин шуңа карамастан берничә көннән соң шәкерт ара бит инде ул, барыбер. Аның ашыйсы килә, әзрәк зарлана башлыйбыз, авыр, тамак ачты дип, шунда безгә остазлар әйтәләр иде. Менә әле сезнең шәкертләр җәйге уразаларны тотканыгыз юк дип. Менә әйтәләр, урак өстендә сөйлиләр, менә Риза хәзрәт тә яза бит инде. Ничек теге аңнарын югалтып егыла торган булганнар бит инде. Шунда да тотканнар, менә шуларны сөйлиләр безгә. Менә хәзер мин җәй уразасында үземнең балаларга шуны сөйлим. Менә әйтәм, без тота башлаганда балаларым, без 95-тә кыш уразасы иде. Ул бит инде менә 30 ел, 20-30 елда әйләнә әкрен генә. Әйтәм, сез башладыгыз җәй уразасыннан. Чыннан минем күпчелек балаларым, алар башладылар иң авырыннан. Без башладык иң җиңеленнән, килдек авырына, алар иң авырыннан. Әйтәм, Алла бирсә, сез сезнең балаларыгыз тота башлаганда, алар кышка туры киләчәк. Һәм сез үзегезнең балаларыгызга әйтәчәксез, кыш уразасы уразамыни ул. Менә без башладык 7-8 яшьтә, 9-10-12 яшьтә без җәйге уразадан башладык дип, әле әйтәм, сез сөйләп утырачаксыз дип, менә шулай без әзрәк кенә утырабыз сөйләшеп инде. Шуңа күрә аның үзгәреше күбрәк шунда. Ул вакытта андый ифтарлар юк иде, бергә җыелу, анда 600-700, менә безнең битендә 5000 кешелек, 10000 кешелек ифтарлар юк иде. Әлбәттә, Рамазаннар бу кадәр оешкан һәм күңелле төстә үтми иде. Кешеләр дә әз, хәзер бит инде яшьләр күп, шундый гөрләп тора, янып тора мәхәлләләр. Булай инде күбрәк менә шул кыш җәй уразасы инде. Хәзер әкрен генә кыскара инде. Чыннан да ураза истә калсын өчен. Аның менә авызыңның кибеп, хәлеңне югалтып, менә шул әйбер истә калырга тиеш. Менә шунысы кызык икән аның. Уразаның бөтен кызыгы шунда. Менә син артта 17 сәгать, урамда 30 градус, калды 15 минут вакыт кояш баерга. Синең каршыңда су, иң тәмлесе су икән ул. Шунда гына аңлыйсың. Һәм шунда син кулыңны күтәрәсең дә дуга кыласың. Менә моннан да рәхәте юк. Һәм шунда беренче җимешне авызга капкач, беренче йотым суны капкач, аны менә ураза тоткан кеше генә белә, ничек итеп күңел күтәрелә. Ничек итеп күңелләр тула. Шундый әйтерсеңләр, теге Берлинны алган кебек. Үз нәфсеңне җиңалдың дип, әле ул гаеткә шул кадәр сөйнәсең. Шуңа күрә үзем генә инде гаетне кичкенә генә җиңү бәйрәме дип әйтәм. Ни өчен? Чөнки ул үз-үзеңне җиңгән көн. Фашистны түгел, үзеңне җиңгән көн, аңа сөйнәсең инде бик каты. Шуңа күрә шундай бераз хатирәләр бар инде.